Мөмкинлекләре шикле кешеләр һәм инвалидлар арасында Обилимпикс һөнәри осталык республика чемпионатында 935 кеше катнаша. Ярышлар 12 шәһәр һәм муниципаль район белем бирү оешмаларында уза. Үзеңне үзең җиңеп яшәү. Обилимпикс инвалидлар һәм мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында һөнәри осталык чемпионаты. Безнең төбәктә ярыш 6-нчы тапкыр уздырыла. Анда катнашучылар үзләрен төрле яклап сыный, кыенлыкларны җиңә. Әлеге хәрәкәтнең төп максаты социаль яраклашу, һөнәри белем алуга омтылышны арттыру, инвалидлар яки сәламәтлекләре шикләнгән кешеләрне эшкә урнаштыруга ярдәм итү. Соңгы 5 елда Татарстанда чемпионатта катнашучылар саны 20 тапкыр арткан. Быел 935 кеше үзен сыный. Арада мәктәп укучылары, студентлар, өлкәннәр бар. Чемпионатта бер тапкыр катнашкан кеше аннан читләшмәй. Ярышларда кабат катнашу һөнәри күнекмәләрне камилләштерергә, аралашу даирәсен арттырырга, хезмәт базарында үз мөмкинлеген сынап карарга мөмкинлек бирә. Ярышлар 12 шәһәрдә, муниципаль районнарның 32 белем бирү оешмасында уза. Барысы 87 компетенциядә, шуларның 11 яңалар. Әйтик, теш техника, пилотсыз ұшу аппараты операторы, мультимедия журналистикасы компетенциялары. Мы отвечаем для... Без әлеге ярышларда эксперт сыйфатында бәя бирүче укытучыларны әзерләү өчен җавап бирәбез. Белгечләр укытала, шулай ук балаларны чемпионатка әзерләй ала торган кешеләр саны елдан-ел арта бара. Хәзер бездә 1700-гә якын әзерлекле эксперт бар. Ярышларның мөһим бурычы катнашучыларны эшкә урнаштыру. Ел саен мөмкинлекләре шикләнгән белгечләр саны арта бара. На сегодняшний день у нас трудится... Хәзер бездә мөмкинлекләре шикләнгән 18 кеше эшләй. Һәр хезмәткәргә башта эш урынында җайлашырга, коллективка ияләшергә ярдәм итүче остаз беркетелгән. Эш бирүчеләр сүзләренә караганда, кешеләр коллективта ачыла, эшкә мөнәсәбәт шунда формалаша. Они очень рады находиться в коллективе. Алар коллективта кирәкле булуларына шатланалар, бар күңелләрен биреп эшлиләр. Тәҗрибәдән чыгып әйтәм, һәрвакыт үзара дус һәм актив тормыш позициясе булган кешеләр. Илина Баймуратова чемпионатта катнаша башлаганчы фотография сәнгате турында берни дә белмәгән, камералары да булмаган. Экспертлар ярдәме үзенең үҗәтлеге белән уңышка ирешкән. Хәзер фотоаппараты һәрчак үзе белән. Я смогла поверить в себя и... Үземне сынап карагач, мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең дә күп нәрсәгә сәләтле булуына төшендем. Гаҗәп хәл бит. Начар күрә торган кешедә шәп фоторассам була ала икән. Дөнья шундый матур, шундый якты икән. Мин моны бар күңелем белән аңладым. Быел мөмкинлекләре шикле кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык буенча 6-нчы төбәк чемпионаты 25 майга кадәр уза. Ләлә Зайнуллина, Ия Кислицына, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.